Курган өлкәсе Ишкән, хәзерге телдә Йолдыз авылында менә янгыннан соң агачлар ишеп булып калган. 2 көннән янгын булганга 1 ай була. Ничек янып беткән агачлар. Көз килгән кебек бирде. Первым делом туалет ведь сказали. Yok bilen новый двухкомнатный. Onda kirip bitirgep yerге bola. Мәкән утырган топ кирсәкләр бәрелмәсен. Менә бит ул теге мискенлек дип кайберсе менә татар халкында бер вакытта да мискенлек булмады. Киерелеп кирип тирсәкләр бәрелмәсен дип менә афарин. Субханалла, молодцы. Закрыл гараж. Оттуда вход дом. А вот у них дом там. На старый фундамент. Да. Не, гараж шикарный. То сейчас гараж поднимет, тут можно жить. А этому мы сюда подходили.